Сине саклап калу өчен зур сөюем җитмәде. Яман шешнең мәкерлеге бергә озак итмәде. Күзләреңнән үбә-үбә күпме икән ялвардым, әмма язмыш ишетмәде үрселенгән җан барын. Беләм, эчләреңдә тамук, йөрәгеңдә ут иде, сызлауларны аңлатырлык хәлләрең дә юк иде. Әллә тыным кыска булды, әллә көчем җитмәде, Газраил кара чалгысын ачу белән селтәде. Гафу итче, җаным, кичер, чирне җиңә алмадык, тик могҗиза көтеп кенә үзебезне алдадык. Гафу сорыйм, кичер мине, болытларга җибәрдем, болытлардан мин үзем дә бер мәл кәфен чигәрмен. Озак тормам, көттермәм дә, мин менәрмен яныңа. Шунда кабат җитәкләшеп, без җырларбыз тагы да. Сагышларны соры диләр. Ялгышасыз. Кара ул. Кара еланнан да яман минут саен чага ул. Күзләр кипми, йөрәк типми, хисләр калган күмергә. Әйтче, язмыш, ник ашыктың караларга төрергә? Сагышларны соры диләр, кара икән, кап-кара, ап-ак көнне кара итеп, явыз козгын таптана. Я, Ходаем, сабырлык бир, тамчы гына булса да, яшәргә кирәк бит. Дөнья гел сагыштан торса да. Парлап оча идек һаваларда, Йөзә идек бәхет күлендә. Ике аккош кебек канат-канат Очар кебек идек бүген дә. Әллә язмыш башкача уйлаган, Әллә бәхеттәнме көнләшкән, Канатларны каерып сындырды. Әҗәл белән, ахры, берләшкән. Әй, талпына, әй, талпына, җаным, Әмма канат сынган, көчем юк, Гомер буе бер тында яшәгән Парлап талпынучы кешем юк. Аккош идем, инде кара төсне Әҗәл салып куйды иңемә. Ә син аккош төсле ак кафендә Ап-ак карлар төшә битеңә. Җибәр дисең, тынычланыйм дисең, Юк, син һаман минем янымда. Белмим, ничек, ничек кенә итеп Җанны урталайга ярырга. Парлап йөри идек, йөзә идек, Инде ялгыз гына очасың. Көн җиттеме, тик бер теләк борчый, Чытырдатып килә кочасым Һәм бергәләп күктә очасым.